Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында. Тошландык һәм буш торган биналарны бикләге сыни өчен 19-нчы комплекста яшәүчеләр гомум Россия халык фронтына мөрәҗәгать иткән. Онкологик авыручыларга башка шәһәрләргә йөрергә туры килмәячәк. Чаллыда онкологик авыруларга каршы заманча үзәк ачылышка әзерләнә. Оңайсыз баганалар ни өчен 26-нчы комплекста яшәүчеләр безнең ишек алды программасы үзгәрешләренә канәгать түгел. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 90 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның 33 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 2 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 10,514 очрагы билгеле. Аларның 9215-е терелгән, 76-сы узган тәүлектә. Халыкара инвалидлар көнендә мөмкинлекләре шикләнгән гражданнарның хукукларын яклау мәсьәләләре буенча кайнар элемтә үткәреләчәк. Чара 3 декабрьдә 9-дан 16 сәгатькә кадәр дәвам итәчәк. Консультацияләрне Татарстан Республикасы кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкилле аппараты, Татарстан Республикасы хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау, Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыклары, Россия Федерациясе социаль иминет фондының Татарстан Республика буенча бүлеге, шулай ук Татарстан Республика буенча медик-социаль экспертиза бош бюросы вәкилләре үткәрәчәк. Кайнар элемтә телефоны 8-843-0071. WhatsAppка сорауларыгызны 7-939-345-37-50 номеры буенча җибәрергә мөмкин. Онкологик авыруларга хәзер башка шәһәрләргә йөрергә туры килмәячәк. Чаллыда мондый авыруларга каршы заманча үзәк ачылырга әзерләнә. Шәһәрдә яманшы диагнозы белән 16 меңгә якын кеше исәпләнә. Белгечләр сүзләренә караганда, ел саен 2000 кешегә әлеге диагноз куела. Тулырак калдагы материалда. Заманча җиһазлар онкология үзәгенең төп өстенлекләренең берсе. Техника сатып алуга 1 миллиард 700 миллион сумнан артык акча тотылган. Это современные мощные аппараты, которые позволяют проводить 3D-лучевую терапию. Все области можем облучать, то есть это все пациенты будут задействованы. 16 урынлык 6 химия терапиясы палатасы барлыкка килде. Учреждениедә елына 4000 ярымга якын операция ясалачак, а диспансер ел саен 100 мең пациентны кабул итә алачак. Шестиэтажное здание, значит, технический этаж, подвальное помещение, и четырехэтажное само здание, где располагается дневной стационар. Значит, стационар есть. Более 6000 квадратных метров помещений будет обслуживать центр. 9 районов. Хәзерге вакытта монтаж һәм бизәү эшләре төгәлләнеп килә. Белгечләр пациентларны инде гыйнвар аенда ук кабул итә башларга планлаштыралар. Лилия Гатина, Диана Миллерова, Ленар Султанов, яңалыклар. Ташландык һәм буш торган биналарны бикләге. 19-нчы комплекста яшәүчеләр шундый таләп белән гомум Россия халык фронтына мөрәҗәгать итте. Шәһәр халкы түрәләренең моңа реакциясе нинди дә булса бәхетсезлек очрагыннан соңына булыр дип борчыла. И часто вы тут гуляете? Нет, только что пришли. Без шәһәр үзәгендәге ташландык биналарның берсендә торабыз. Моннан ерак түгел мэрия, шулай ук берничә мәктәп һәм балалар бакчасы урнашкан. Чынлыкта төзелеп бетмәгән биналар балаларның яраткан ял итү урынына әйләнде. Бу күңелсез нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Это вообще кошмар. Вот такие вот там лазят, да, может попасть, что-нибудь в этот, как-нибудь неприятную, или сломать что-то себе, или там, что угодно могут сделать. И никто за ним не присматривает. Гомум Россия халык фронты активистлары потенциаль куркыныч объектлар буенча чаралар күрүне таләп итеп, башкарма комитет адресына мөрәҗәгать әзерләде. Сүз уңаеннан бу проблема инде дистәләрчә еллар актуаль. Дети туда лезут как магнит. Данные объекты должны как минимум быть законсервированы. Выясняем, чьи это объекты. Сейчас ждем ответ официальный с администрации города. Мы запрос отправили. Ассызыкларга кирәк, Чаллы буенча ташландык биналар шактый. Башкарма комитет безгә ташландык объектларның милекчекләрен эзләү белән шөгыльләнүен, шуннан соң аларны киләчәк язмышы хәл ителәчәген хәбәр итте. Лилия Гатина, Руслан Бекмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар.
Шәһәрдә ишек алларында, тротуарларда калдырылган автомобильләр проблемасы бик актуаль. Шуның эчендә еш кына җәяүлеләр машина юлыннан йөргә мәҗбүр. Безнең ишек алды масштаблы республика төзекләндерү программасы 26-нчы комплекста яшәүчеләрнең әлеге көн кадагындагы проблемасын хәл итәргә тиеш иде. Әмма куелган чикләү баганалары халыкта канәгатьсезлек уяткан. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. В ночное время незаметно, и прямо на дорогу их, получается, выставили. Такой вот момент. Можно было бы прямо в бордюрах врезать, и как бы было бы нормально. Әлеге чикләү баганалары ишек алды, халкы шул исәптән коляскалы ата-аналар һәм халыкның асыр хәрәкәтләнүче төркемнәре өчен билгеләнгән пандуслар каршындагы тротуарга транспорт чарасын күренеп булдырмас өчен билгеләнгән. Әмма кешеләрне бу бер дә канәгатьләндермәде. Это неудобно. Все спрашивают, для чего поставили их? Для чего и все поставили их? Эти палочки. Можно было немножко или сюда уж на край поставить, или вообще не ставить так. То есть они вообще неудобны как пешеходам, так и водителям? Ну, водителям особенность. 26-нчы комплексның территориаль-иҗтимагый үзәре рәисе әлеге коймаларны кую эшләрен ахырына кадәр төгәлләнмәгәнен кисәтә. Они неудобно стоят. То есть, если их не заметить, то можно въехать в них. Сюда должны наклеиться еще светоотражающая пленка, я так понимаю. Хәлгә ушыклы кертер өчен безнең ишек алды президент программасын матбугат хезмәтенә мөрәҗәгать иттек. Чикләү баганалары барлык нормаларга туры килә. Автомобильчеләргә аларны күрү мөмкинлеген арттыру өчен яктылык кайтаргыч элементлар урнаштыра башладылар. Һәм бу эшләрне якын арада 26-нчы комплекс ишек алларында төгәлләячәкләр. Матбугат хезмәте билгеләп үткәнчә ишек алды схемаларында баганалар билгеләнгән. Апрель аенда оештырылган очрашуларда халык аларны күргән. Ә йортлар буенча җаваплылар бу схемаларны килештергән. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Кыш иммунитетны ныгытыр вакыт. Елның бу вакытында аеруча хәзерге эпидемиологик вазгыятьтә витаминнар хәтта иң нык организм өчен дә бик кирәк. Ирак көнчыгыш деликатеслары сәламәтлекне саклауга ярдәм итәчәк. Чалда Камчатка ярларыннан уылдык һәм балык сәүдә күргәзмәсе эшли. Тәмлек диңгез ризыкларын Пушкин сәүдә үзәгендә сатып алырга мөмкин. Уылдык һәм Камчатка балыгы мобиль ярминкәсе чаллы халкын сыйфатлы һәм табигый продукция белән сөендерүен дәвам итә. Күргәзмәдә витаминнар һәм минераллар дефицитын тулыландыра, сәләтле кызыл уылдык сатып алырга мөмкин. Шулай ук чалларга файдалы микроэлементлар, шул исәптән кыйммәтле омега-3 һәм омега-6 витаминнары чыганагы булган 30дан артык төрдәге диңгез балыгы тәкъдим ителә. Белорыбица, палтус, кижуч, нерка, холодного горячего копчения, окунь, корешка, икра очень хорошая, крупнозернистая, всем советую. Особым спросом у нас пользуется чавыча. Это царица лососевых рыб, в народе его называют. Очень нежное, сочное мясо. Есть и холодного копчения, слабосоленое, и филе горячего копчения. Но самое главное, у нас все коптится из свежего сырья, не из замороженного, что позволяет сохранить все полезные свойства. Алда яңа ел бәйрәмнәре, шуңа күрә күп кенә чаллылар бәйрәм өстәле турында алдан кайгыртырга булдылар. Табында исә мактаулы урынны Камчатка уылдыгы һәм балыгы алачак. Алар тәмле, югары сыйфатлы һәм бәяләре дә үтемле. Рыба-то хорошая, красная. На праздник, на Новый год. Большой выбор, ассортимент хороший, только очередь. Очень много красной рыбы, икра красная хорошая. Вообще ассортимент хороший. Чавычу купила, белорыбицу, икру купила немножко. Хоть к Новому году. Камчатка ярларынан балык һәм уылдык сәүдә күргәзмәсе чалда 6 декабрьгә кадәр эшләячәк. Ул Пушкин сәүдә үзәгенең 2-нче катында оештырылган. Бүсткәч керәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. С 30 ноября по 6 декабря долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ на Пушкинской, 2-й этаж.